Хәерле кич, Муслим телевидениесендә яңалыклар чыгарылышы бүген сезне мин Рамиля Сәләмова сәламлим. Узып бару шатының мөһим вакыйгалары турында кыскача. Хезмәтегез рәхмәт, әлбәттә, Муслим районында күстимәсен. Район үзе дә, эш буенча да бик уңай районнар арасында. Муслимгә рейс килде. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы эшләрен тикшерде. Геройларны хәтерлик. Узган атнада бөек җиңү көненә багышланган төрле чаралар үтте. Скулларым белән сыйныфташыма йөрәк массажы ясарга өйрәндем. Кызыл хач укучылар өчен беренче ярдәм күрсәтү дәресләре оештырылды. Ә хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак Муслимгә эш визиты белән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов килде. Рөстәм Миңнехановны август Муслим агрофирмасының үрәзмәт басуында район башлыгы Альберт Хуҗин каршы алды. Биредә ул авыл хуҗалыгы белгечләре, авыл җирлекләре башлыклары белән очрашты. Кунаклар иң элек авыл хуҗалыгы күргәзмәсен карады. Агромастер җитештерү компаниясында эшләнгән авыл хуҗалыгы техникасы, импортны алыштыручы запас-частьләр кунакларда зур кызыксыну уятты. Район башлыгы Альберт Хуҗин Татарстан Республикасы рәисен язгы кырышлары белән таныштырды. Хезмәтегез рәхмәт, әлбәттә, Муслим районында күстимәсен. Район үзе дә, эш буенча да бик уңай районнар арасында. Гел күрешә алмыйбыз, елга берәр мәртәбә килсәк бик әйбәт. Эшләмәләрне тиешенчә кертелде. 97 кг тәэсир итүче матдәдә вакытында чәчелде дип уйлыйбыз бөтенесе агротехник срокларда. Республика җитәкчесе Август Муслим агрофирмасының үрәзмәт товарлыклы сөтчелек комплексында карады. Роботлаштырылган савым аппаратларының эшләвен зур кызыксыну белән күзәтте. Савым сыерларының азык рационы белән кызыксынды, яңа туган бозаулар бүлегендә булды. Рөстәм Миңнеханов сөтчелек комплексына югары бәя бирде. Август Муслимның фермасы ул инде Америка технологиясы буенча эшләгән, андыйлар әле безнең республикада юк. Кросс-вентиляция дип атала инде. Анда кырыйда шундый көчле вентиляторлар тора. Һәм инде алар булган аркасында җәйкене анда бик кызу булмый. Рөстәм Нургалиевич бик матур бәя бирде. Бу усулны башка аграрийларга да күрсәтергә кирәк һәм моннан үрнәк алырга кирәк дип. Сдали и фактически у нас уже вышли на производственные объемы по молоку в нашем комплексе здесь, у Разметьева. Вот то, что мы запускали его и начинали 3,5 года назад. Ну вот это, наверное, такие наши, если говорить о Муслимовском районе и этой агрофирме. Республика рәисе тарафыннан җиткерелгән мактау сүзләре киләчәктә эшләргә зур этәргеч булсын иде. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Бу көннәрдә җирлегебез халкы бөек җиңү көнен билгеләп үтте. Әлеге зур бәйрәмгә багышланып төрле чаралар үтте. Зур хөрмәт һәр вакыттагыча ветераннарга юнәлде. Туган ягына җиңү белән 71 фронтовик кайткан булса, бүген аларның нибары берсе генә исән. Район башлыгы Альберт Хуҗин районыбызның бердән-бер ветераны Салих ага Османовны җиңүнең 78 еллык бәйрәме белән котлады. Җиңү бәйрәме алдыннан Бөек Ватан сугышы ветераны 98 яшьлек Салих Османов бик күп тәбрикләүләр һәм күчтәнешләр кабул итеп алды. Район башлыгы Альберт Хуҗин Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның котлау хатын укыганда Салих аганың күзләренә яшьләр килде. Рәхмәт барлар җыелып килгән, барыгызга хөрмәт иттегез. Озын гомер ширләмәгән талауна эшләрегездә уңышлар барсын. Җырлар тыныч булсын, имин булсын. Мин инде Салих абыйны яратып киләм һәр вакыт. Инде мөмкинлек булган саен киләбез, бәйрәмнәр белән котларга. Чөнки чынлап та инде ул безнең районыбызга берәү генә карап торган. Салих абыйга исәнлек, саулык теләйбез инде. Аның батырлыгы турында без балаларга да сөйлибез. Район делегациясе Бөек Ватан сугышы ветеранына үзенә 2 тамчы су кебек охшаган портрет картинаны да бүләк итте. Аны танылган рәссамнарның берсе Татьяна Самойлова ясаган. 1943 елның 1 гыйнварында Салихны фронтка җибәрәләр. Кырымда Керчь шәһәр янындагы сугышларда катнаша. Җәяүле гаскәрләрдә хезмәт итә. 1944 елның җәендә бик көчле контузия ала. Бөек Ватан сугышы ветераны Османов Салих әткәйебезнең тәбрикләргә килгәнсез. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Шулай аны хөрмәт итеп, яратып килүегез өчен. Инде Алла Тәгалә гомерләрен бирсен, шулай бергә туганнар белән шу йортка кайтып, сөенешеп йөргән насыйп итсен. 49 еллык килен булып төштем. Шулай мине яхшы кабул иттеләр. Үзебезнең Османның дип сөенеп кайтабыз, аныклар белән, балалар белән.
Безнең төп нигезе әтиебез яшәгәчтен безгә шундый рәхәт, әтинең инде киләчәктә шулай озын гомерле булып, без аңа шулай сөйнеп кайтырга насыйп булсын иде. Салих Госманов гомер буе туган авылында намуслы хезмәт куя. Тормыш иптәше Нурдидә белән 63 ел тигез гомер кичереп, 4 балага гомер бүләк итәләр. Салих абыйның 11 оныгы, 2 дистәгә якын оныкчыгы бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүләк авылында Советлар Союзы герое Илдар Маннанов истәлегенә бюст ачылды. Анда район башлыгы Альберт Хужин Маннановның 2 туган апасы Альбина Әбүбәкирова да катнашты. Геройны искә алырга авылдашлары да бик теләп җыелды. Чарадан Лилия Шәймиева репортажы. Райондашыбыз Илдар Маннановка бүләк авылында бюст куелу аңлашыладыр. Ул шушы авыл кешесе. Шиксез батырлыгы өчен Бөек Ватан сугышының 1нче елында ул герой исеменә лаек була. Һәм Ленин ордены белән бүләкләнә. 1943 елда батырлык өчен медаль ала. Бу урын авыл халкы өчен генә түгел, районыбыз өчен дә истәлекле, кадерле урын. Бу инде бүләк авылы өчен бер олы кызлар, безнең иркә шара булып тора. Күңел ачарга, җиштиреп торырга, аларга бер шөгыль. Шул бис ачуга авылдашларыбыз белән җыелышып, бу теләк барыбызда да күптәннән барлыкка килгән теләкләр, авылдашлар бердәмлеге белән эшләнгән эшләр. Бүгенгә кадәр авылны бетерәсе килми, авылда кешеләр әз булуга карамастан, әле һаман да кайтышып торабыз, аралашып торабыз. Шушы аралашулар бетмәсен, кимемәсен иде. Бюстны ясату идеясы белән Йоршолыда яшәүче Илназ Кәрәмов чыккан. Илназның балачагы авылда узмаса да, әти-әнисе бүләк авылында туып үскән кешеләр. Тантаналы чарада Илназ Кәрәмовка район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Чарага ерак шәһәрләрдән дә кайтучылар шақты иде. Без үзебезнең геройларыбызны белергә тиеш, Советлар Союзы герое булып, аның бөтен батырлыкларын укучылар беләләр. Һәм инде без шуларны дәрестә дә өйрәнәбез. Аның мәктәптә безнең тактасыда, мактау тактасы да куелган. Без һәрвакыт өйрәнәбез һәм үзе исән чагында да без аның янына кунакка бардык. Илдар Маннанов инде Советлар Союзының герое. Безгә аны сөйлиләр, без аны белергә тиеш. Бәйрәмнең рәсмийлешеннән соң халык Урәзмәт мәктәбе укучылары әзерләгән концертны тамаша кылды. Без геройларыбызны онытырга тиеш түгел. Авылдашыбыз Советлар Союзы герое Илдар Маннановның батырлыгы безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тагын бер истәлекле вакыйга. Украинадагы махсус хәрби операция барышында хәрби бурычны үтәгәндә һәлак булган райондашыбыз рядовой Илмир Мунасыповны һәркем белә. Аның туган авылы Ташлыяр авылында герой истәлегенә мемориаль такта куелды. Чарага район җитәкчелеге, оешма предприятие вәкилләре, туганнары, дуслары, авылдашлары килде. Район башлыгы Альберт Хужин сүзе буенча җирлегебез герой истәлегенә мемориаль такта узурынын алды. Киләчәктә райондашыбыз хөрмәтенә бюст кую күздә тотыла. Тормышын шулай батырлыкка бәйләп, чын иран толып үз тормышын үткән кеше безнең бернинди хокуклы условияларны онытырга. Татарстанның исемен, Россиянең исемен барып иттереп, югары күтәреп, инде батырлар булып калдылар. Безнең йөрәктә башлар карашылар. Катнашучылар геройны бары тик яхшы сүзләр белән генә искә алды. Илмирның сыйныф җитәкчесе, милли көрәш буенча тренеры егет белән горурлыгын җиткерде. Истәлекле чарага Илмирның балачак дуслары да килде. Геройның әти-әнисе аларның гаиләсен хөрмәтләп, кайгыларын уртаклашып, истәлекле чарага килгән һәркемгә рәхмәтләрен җиткерде. Рәхмәттән башка бер сүзем дә юк. Һәрберегезгә менә хәлемне белгән кеше, әйтәмне белгән кеше, туганнарга, дусларыма, бөтенесенә дә шалтыратып та сорыйлар. Иптәш кызым да дип, постоянно хәлең ничек кенә дип сорыйлар. Илмир Мунасыпов үз теләге белән контракт төзеп махсус хәрби операциягә киткән. 30 яшьлек егет безнең хәтерләрдә ватанына тугры намуслы солдат үрнәге булып истә калыр. Батыр егетне әфганчылар да искә алды. Илмир Мунасыпов истәлегенә мемориаль такта Ташлыяр мәдәният йортына куелды. 1 минутлык тынлык белән искә алганнан соң райондашыбыз истәлегенә чәчәкләр, веноклар куелды. Рәмилә Сәлимова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Урманны юкка гына җирнең үпкәсе димиләр. Ел сайын җирлегебездә бик күп мәйданнарда агач куаклар утыртыла. Мөслимдә Хәтер бакчасы халыкара акциясе быел 20 апрельдә старт алды. Акциядә Милләтнабак авыл җирлеге дә активлык күрсәтте.
Мелетомак авылының Собонтой мәйданында олысы кішісі Хәттер бокчасы акциясына кушылды. Шимбе көнне биредә авыл җирлегендә гомер итүчеләр генә түгел, районның оешма предприятие коллективлары һәм мәктәп укучылары да агач утыртуда катнашты. Акция кысаларында 200 төп нарат агачы утыртылды. Әле авыл җирлегендә уздырыла. Кичә генә инде менә 200-дән артык нарат агачы алып кайтып, шушында утыртырга игълан ителде. Шул утыртырга кирәк, яшелләндерергә кирәк үзебезнең районыбызны. Бу акциядә мин беренче тапкыр катнашам. Үзебезнең яшәгән җирне яшәртер өчен без үзебезнең көчне кертергә тиеш. Мелетомак җирлегендә оештырылган чара чын мәгънәсендә бәйрәм төсе алуы белән сөенечле. Киләчәктә бу урында дәүләт программалары ярдәме белән балалар һәм яшүсмерләр өчен уен майданчыгы да, ял итү урыннары да булыр дип планлаштыралар. Безнең инде быел агрофирманың юбилее, шуңа багышлап менә без мәҗлес оештырдылар, агач утыртуы, менә шуңа күрә без катнашабыз, шуңа мероприятиеларда агач утыртуда. Менә миңа 85 яшь, монда агач утырткан яшьләрне күрергә төштем, сөенеп, Аллага шөкер, матурлыкны белә торган яшьләр күп икән әле дөньяда. Рәхмәтләргә улсын. Без бу Хәттер бакчасының бик теләп катнашабыз. Авылдан рөхсәтле халык җыелган. Без дә шуңа пограничниклар исеменнән катнашырга төштек. Агачлар бош калкыткач, бу урын тагын да матурайып, яшелләнеп, яшәреп калыр. Агач үсентеләрен утыртканда күңелгә яу кырында ятып калган якыннарыбыз килә. Сугышта башларын салган батырларыбызның истәлеген бездән соң киләчәк буын да онытмасын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим зиратында һәрдаим өмәләр үтә. Узган атнадагы өмәгә районның хезмәт коллективлары җирлегебез өлкәннәре килде. Алар кораган үләннәрне җыештыру, буяу эшләре үткәрде, мәңгелек йортны тәртипкә китерде. Мөслимнең муз җәмгыяте бу изге эш өчен үз техникаларын бирде. Өмәдә җыелган чүпне төяү һәм бушатуда КАМАЗ һәм төягеч техникалар эшләде. Һәр елны инде яз җиткәч, именно менә зиярат чистартуда инде катнашырга тырышабыз. Һәр өмә зиярат бит инде ул һәр кешенең мәңгелек йорты, барасы урыны. Шуңа күрә инде аны чиста пөхтә тотарга кирәк булдырганча. Шуңа күрә һәр елда бу эшкә катнашабыз. Менә егетләр белән җыелып, беркем дә аңа каршы килми. Барыбыз да теләп дип әйтик. Каберләрне чистартып китәбез. Аларның рухларына инде дуа кылабыз. Кеше чистартып киткәч инде аларның күңелләре тынычлана, искә алулары булай инде. Искә алабыз ел саен. Мәңгелек йортыбызны җыештыруда райондашларыбыз һәр вакыт бик теләп катнаша. Мондый өмәләр елда язгы һәм көзге чорда үтә. Караучысы булмаган, чаган баскан каберлекләр дә шактый булуына игътибар иттек. Ел сайын шулай 1-2 көн зиратны чистартуда катнашабыз. Ветераннар советы белән, авыл советы белән. Монда безнең үзебезнең туганнар да бар. Туганнар арасында дуслар, оннан тагын бүген әле шулай сугыш ветераннарының каберләрен ухаживать итәргә хуҗалар булмаган зиярат каберләрен чистарттык. Үз теләгем белән килдем шушы зияратка. Менә чистартырга чистартылмаган зияратларның нәйсе бар, бик күп. Шуларны чистартам, дуаларымны укып, савап булыр димен. Мөслим зиратында узган өмәдә 20-гә якын оешма предприятие 300-дән артык кеше катнашты. Гомергә зират изге урын булып саналды. Һәрберебезнең якыннары шунда күмелгән. Аларның каберлекләре каралган, чиста булырга тиеш. Зиратларны тәртиптә тоту буынга тапшырылучы бер йола ул. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба, юл хәрәкәте иминлеге темасы һәр вакыт актуаль. Әмма җәйге чорда ул тагын да актуальләшә кебек. Юллар кардан ачылуны машина йөртүчеләр тизрәк йөрергә кирәк дип кабул итә төсле. Балалар да велосипед, самокат ише хәрәкәтләнү чараларын куллана башлый. Ә юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләре турында оныта. Бу исә юл һәлакәтләре саны артуга китерергә мөмкин. Балаларны йөртүче шоферлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәклеге турында оныталар. Иминлек каешында күпләр үз иминлекләре өчен түгел, штрафтан саклап калучы чара буларак куллана. Мөслимнең машина йөртүчеләре тонировка операциясе вакытында иң күп тәртип бозучы шоферлар исемлегенә кергән. 17-сеннән башлап 20-шә хәтле куркынычсызлык каешы операциясе башланды. Бу бер атна барачак. Без бу вакыт шушы атна арасында куркынычсызлык каешын әйтелмәгән машина йөртүчеләрне беркетмәләр төзәчәкбез. Моның штрафы инде 1000 тәңкә. Куркынычсызлык каешын электр бесеннәре бу
ДТПлар булган очракта, юл хәрәкәте булган очракта 80% кешенең гомерен саклап кала. Җирлегебездә балалар белән юл транспорт фаҗигаларын булдырмас өчен даими рәвештә рейдлар үткәрелә. 3 ай эчендә районның да инспекторлары юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган 62 балага кисәтү ясаган. Хәзер җиткәчтән бала-чагалар велосипедлар белән, электросамокатлар белән күренә башладылар. Алар бу бик куркыныч әйбер инде, алар йөргәндә шуннар кисемнәре. Һәм тротуарлардан үсеннәре 7 яшькә хәтле сопровождение белән йөрсеннәр инде. 7 яшьтән арткачтан 14 яшьтә уже тротуарларда йөрсеннәр һәм булар җәүләргә комышламаска тиеш. Статистика күрсәткәнчә, балалар белән бәйле юл транспорт хәрәкәтләренең 3тән бере нәкъ менә җәйге каникул вакытында килеп чыга. Җәйге юлларга китәр алдына мәктәпләрдә сыйныф җитәкчеләре укучыларның әтиәниләреннән велосипед, самокатта йөрергә улыма кызыма рөхсәт бирәм дигән гаризалар яздыра. Бу зур җаваплылык. Әтиәниләр моңа бармак ашагына карамасыннар иде. Кой вакыт укучылар тарафыннан юл йөрү кагыйдәләрен бозу күренә. Ул инде бигрәк тә менә урысча әйтеп әйтсәк, инде пешеходный переходларда җәяүлеләр аны әле уңга сулга карап дөрес чыксалар, велосипедта, самокатта йөрүче балалар велосипедтан, самокаттан да төшеп тормыйча турыга чыгып китәләр. Юл транспорт хәрәкәтләренең яртысы диярлек балаларның саксызлыгы аркасында ясала. Алар я урамда тиеш булмаган урыннан юлга йөгереп чыгалар, я велосипедта, самокатта барганда хәвефсезлек чаралары турында оныталар. Балаларның иминлеген кайгырту иң беренче чиратта ата-аналарның бурычы. Руль артына утырган кешеләр дә һәр вакыт игътибарлы булсын иде. Урам чатларында, парклар, скверлар, балалар мәйданчыклары янында, ишек алларында хәрәкәт тизлеген шоферлар киметергә онытмасыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл мәктәпләрендә балалар саны ел сайын кими. Мәктәпләр ябылыга дучар. Татар Шуран авылының төп гомуми белем бирү мәктәбендә укучылар саны бары тик 18 генә. Балаларның уку материалларын үзләштерү ни дәрәҗәдә? Мәктәп тормышы нинди вакыйгалар белән тулы? Шул хакта безнең иҗат төркеме белеште. Мәктәпнең икенче катына менү белән уку кабинетларына тагылган табличкалар күзгә ташлана. Алар Советлар Союзы чоры рухын искә төшергән кебек, уку сыйныфлары, спорт залы, актлар залы һәм ашхана белән дә танышып чыктык. Дәресләрдә мультимедиалы проектор һәм экран, интерактив такталарда актив кулланыла. Шунысы мөһим, укытучылар дәресләрне рус телендә алып бара. 18 бала белем һәм тәрбия ала. Шулай ук безнең мәктәпкә кары иске авыл мәктәбе, анда 10 укучыбыз бар. Biz аларны шулай андагы укыту тәрбияшен тикшереп барабыз. Татар Шураны мәктәбендә Хәтер сакчысы исемле музейда эшләп килә. Музейны авыл халкы, укучылар әле бүген дә яңа экспонатлар белән туплый. Иң борынгы экспонатларыбызның берсе ул шушы көзге. Аның барлыкка килүе 1890 елларга кагыла. Аны безгә әйтеп киттеләр, шушы җирлегебезгә делегация килгәч, алар сразу күреп әйттеләр аның чәчеле икән. Авыл мәктәпләрен саклап калу өчен балаларда туган туфракка мәхәббәт уятырга кирәк. Аларда шушы җирлектә эшләүче, яшәүчегә карата хөрмәт тәрбияләү мөһим. Рамиля Сәләмова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сәламәтлек 5 еллыгы кысаларында районыбызда төрле чаралар оештырыла. Шул уңайдан Мөслим гимназиясе бүген Әлмәт шәһәреннән кунаклар кабул итте. Кызыл Хач оешмасы хезмәткәрләре укучыларга осталык дәресләре күрсәтте. Әлеге оешма уникаль кешеләрне берләштерә. Аларның төп юнәлеше гадәттән тыш хәлләргә дучар булганнарга, сугышта яраланучыларга һәм хәрби әсирләргә ярдәм итү. Шулай ук Кызыл Хач оешмасының хезмәткәрләре студентларны мәктәп укучыларын да шәфкатьлелеккә һәм авыр минутларда кешеләргә ярдәм итәргә өйрәтә. Наша задача – максимально охватить наше подрастающее поколение этим базовым навыкам. Обучить их этим базовым навыкам и для того, чтобы, возможно, при сложившейся ситуации они могли помочь и не терялись, хотя бы немножечко. Укучыларга бик кирәкле тема, бик кирәкле белемнәр, чөнки тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин. Инде укучы үзенә, иптәшләренә, туганнарына шушы ярдәмне күрсәтә алса, инде якыннарының өмерен саклап калу өчен дә бик файдалы белемнәр дип уйлыйбыз.
Қызыл Хош хезмәткәрләре Муслим гимназиясының 7-9-10 сыйныф укучыларына төрле дәресләр күрсәтте. Беренче ярдәм күрсәтү буенча үткән дәресләр лекция формасында түгел, практик тренинглар формасында үтте. Егет-кызлар зыян күргән кешеләрнең йөрәк үпкәсенә массаж ясарга, аның сулышын дөрес сизәргә өйрәнде. Осталар үз лайфхакларын да күрсәтте. Безгә бүген беренче ярдәм күрсәтү серләрен өйрәттеләр. Укытучылар төрле темаларга мастер-класс күрсәтте. Мин үз кулларым белән сыйныфташыма йөрәк массажы ясарга өйрәндем. Тормышта төрле очраклар булырга мөмкин. Авырлыкка очраган кешеләргә һәрчак ярдәм итә белү бик мөһим. Начар хис итүнең беренче билгеләрен вакытында күреп ала белсәк, ничә гомерне саклап булыр иде. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Сәламәтлек темасына бәйле тагын бер чара үтте. Универсаль спорт залында өлкәннәр арасында 13-нче Республика спартакиадасының муниципаль этабы узды. Чара бөек җиңүнең 78 еллыгына багышланган иде. Өлкәннәр җирлегебезнең тиңсез хазинәсе. Бер генә чарада алар катнашыннан башка узмый. Актив тормыш позициясе белән яшәүче апа-абыйлар яшьләргә үрнәк булып тора. Спорт ул яшәү рәвеше дип кабул итәм. Ул сәламәтлеккә бик файдалы. Һәрбер пенсионерны да шушындый матур чараларда катнашырга чакырам. Бу сәламәтлекне ныгыта, барыгызга да сәламәтлек телим. Мин үзем яшьтән спортка гашыйк булдым. Бик оста yüзәргә яраттым, җигерергә, чаңгыда йөрергә. Хәзер инде аяклары авырта. Хәзер атуны шулай ук бик кулай күрә идем. Менә бүген мин атырга дип килдем. Өченче буын вәкилләре җиңел атлетика, йөзү, мылтыктан ату, дартс һәм шахмат уеннары, ГТО нормативлары тапшыру буенча ярышларда катнашты. Бик шатланып оештырган мероприятие дисең лайында. Үзенә шатланып киләбез мондый мероприятие. Бу безнең традициягә әйләнгән ярышлар һәм менә бүген дә күрәсез, бик күп катнашучыларыбыз. Бу инде сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауның дәвамы. Спартакиад нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр ачыкланды. Җиңүчеләргә медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иң өлкән катнашучылар булып Мөслимнән 82 яшьлек Кузьма Иванов һәм Михайловка авылыннан 76 яшьлек Гөлҗихан Латыйпова танылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтык тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.